Татарстан язучылар берлеге әгъзасы язучы Рәмзия Габделхакова иҗатка бик яшьли килә. Беренче шигырьләре, проза әсәрләре район газеталарында басыла. Лениногорскида әдәби иҗат берләшмәсенә йөреп каләмен чарлый. Соңрак әлеге берләшмәне үзе җитәкли. Районның Заман сулышы газетасында эшләгән елларында журналист һәм язучы хезмәтен бергә алып бара. Минем бит ул яшьлек хыялым иде журналист булу. Мин кичкенәдән үк инде район газетасына мәкаләләр яза идем. Минем өчен ул күңел шатлыгы менә. Яраткан эш бит ул авыр булмай. Яратып эшләсәң эшне, аның бер авырлыгы да юк. Язучы бүген аеруча актив иҗат итә. Аның шигырьләре, проза һәм драма әсәрләре тупланган китаплары әдәбият сөючеләр арасында популярлык казанды. Әсәрләре республикада чыгучы газета, журналларда да дөнья күрә. Аның сүзләренә язылган җырлар халык арасында танылу алды. Миңа тагын илһам бирә, аерым дип әйтергә кирәк, музыка. Шундый талгын, назлы, йомшак, матур музыка тыңласам, илһамланам мин. Анарсын тагын илһам чыганагы юл. Мин күп шигырьләремне юлда язам. Хикәяләргә дә менә шулай уютка салына, юлда әсәрләр туа. Очрашуда катнашучылар төрле жанрларда иркен язучы авторның иҗатына бәя бирде. Халык язучысы Фуат Садриев Рәмзия Габделхакованың иҗатына битараф булмавын билгеләп үтте. Аны чынбарлыкны ачык гәүдәләндерүче, романтик хисләргә, тирән кичерешләргә бай автор буларак бәяләде. Очрашуда катнашучылар язучыны күптән күрәселәре килүен әйтеп, аңа иҗади уңышлар теләделәр. Очрашу хыялыбыз күптән иде, һәм менә бүген шундый бәхеткә ирештек. Аның кичкенә генә хикәяләре дә уйландыра, яшәргә көч бирә. Киләчәктә дә аңа уңышлар телибез. Бигрәк тә ул ярата хатын-кызларның тормышын күрсәтергә, балаларның тормышы, гаилә темасына ул бик нык кагылып матур итеп яза белә. Шуның өчен без бүген менә Рәмзия Габделхакова белән очрашуга бик шат. Чарада Мөслим урта мәктәбенең 7нче класс укучылары да катнашты. Шунысын да әйтергә кирәк, китап укырга атлыгып тормаучы кайбер яшьләр Рәмзия Габделхакованың иҗаты белән социаль челтәрләрдә дә танышып бара. Әлфинур Нугманова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.